Selam dostlar, biz Oydar hem Almaz. Bugün sizin bilen jir turunda söylesemiz. Umumen jir nişik tuva, nişik yazıla, nişik işkertile hem başkası. Barısı da şu videoda. Nişik jir yazırga. Көп kişine bir şey sırau. Nerseden başlarga, nerse onun için kirek. Birinciden jir yazır için ilham kirek. Гади итеп кенә карасак, жыр 2 өлешкә бүленә. Ул көе һәм сүзләре. Кайсысы беренче туа дип сорасагыз, төгәл җавап юк. Композиторлар һәм шагыйрьләр төрлечә килә бу сорауга. Мәсәлән, башта сүзләр язылырга мөмкин, ә соңнан инде көе һәм киресенчә. Başta әйдәгез сүзләрдән башлыйк. Жыр сүзләре мәгънәле дә, гади дә һәм барлык әдәби кагыйдәләрен үтәгән булса, бик яхшы була. Мин алтын, матур шәшәк. Мин алтын, матур шәшәк. Мин алтын, матур шәшәк. Әгәр дә бер нәрсәдән килеп чыкмаса, шагыйрьләргә мөрәҗәгать итәргә була. Әлеге заманда җыр сүзләре язучы шагыйрьләр бик күп. Аларны интернеттан да табып була. Төрле газетлар, журналларда үзләренең шигырьләрен бастыралар һәм әлбәттә кайберәүләр шундый шигырь җыентыклары чыгаралар. Милли бәйрәм. Яңгыр явып тормаса, үзәкләрне үзә торган ширкиләре булмаса, Сабан туйга килсәгез, ширки дару онытмагыз. Ойдар, жыр сүзләре әзер. Әйтик, сүзләр әзер, ә хәзер көй кирәк. Şiir okuyan vakit kitu masa men yazım. Kitusa men yazım. Jırda köy bik mühim rol oynay. Köy сүзләргә ятышлы булырга тиеш, туры килергә тиеш. Шигырьдә булган образларны, хисләрне шулай аңлатырга тиеш. Моңлы, истә кала торган. Прикольный булырга тиеш. Прикольныйларны уйларга кирәк, алабай. Башта миңа. Җидегән чишмәгә ашаган бу. Көй язылды, сүзләре бар. Димәк, җыр әзер. Хәзер аны яздырырга һәм халыкка чыгарырга кирәк. Дуслар, игътибар итсәгез, видеоның башыннан башлап, без ниндидер сәер бүлмәдә утырабыз. Бу инде бүлмә түгел, бу тавыш яздыру студиясы. Студияда жырга аранжировкалар эшләнә, тавыш һәм музыкаль инструментлар яздырыла. Жырның нинди стильдә булачагын, аның формасын һәм музыкаль төзелешен барысында аранжировка билгели. Дуслар, бу бик катлаулы процесс. Бер жырга аранжировка эшләр өчен һәрбер инструментны уйнап, яздырып барырга кирәк. Жырга аранжировка эшләнде, ә хәзер тавыш яздырабыз.
Yalanları yetersin, sizem yürekli beşen. Suyu sever bakarsından, hızla yürgen giymesin. Ey, молодец dedesi. Hörmətli dostlar, kuruluşya bizning jir әзір. Әйінде ничек килеп чыкканын тыңлаучылар, тамашачылар халык үзе бәяли. Шушы видеога лайклар куйыгыз, язылыгыз, безнең белән булыгыз. Сезнең белән булды Айдар һәм Алмаз Юнусовлар. Киләсе очрашканга тикле. Работаем по ходу. Сіз алға барма, алға тұрма. Алға тұрмайын бет, не қарасын, алға тұрасың. Бұсы? Там камераға снимаған көбір. Мен де шулай, нормально. Хөрмәтле достар. Не былай айтасың? Әйде яңына, әйде. Yok, sen былай айтма, сен былай айтасың. Что за движение, мам? Әйе, не айтасың? Әйе. Прикольно бұларға тек. Сегодня. Hıp, hıp, hıp. Блин, bu benim jir. Ansı yazdık bey. Şulay mı ney? Сирай. Yok, küçük aşağı. Пока.